إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалемдерні юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз нығметлерінде yaşatушы, Раббыбыз Аллах Тағалаға мың шүкірлерібіз, мақтау ва ұлығлауларыбыз болсын. Жерлерге де, көклерге де Аллахының рахметі болып келген. Сүйікли пейғамбарыбызға көңіл түрлерімізден шыққан дұғаларыбыз, Аллахының сәлемі һәм салаваты болсын. Азиз қардашларым, Аллахы Тағалаға тақва болығыз, оның әмірлерін үтәгіз, оның харамларынан тыйылығыз. Аллахының жерінде яшап, Аллах берген қияш астында еріп, Аллах берген хауаны сулап, Аллах берген суларны ішіп, оның ризықларын ашап, әгәр дә жер өстендә әдәмнәр Аллах қойған қағидаларны бұссалар, Аллахының фарызларын үтәмәсәләр, Аллахының харамларынан тыйылмасалар, алар үзләренең дөньяда булган бәхет бәрәкәтләрен дә югалтырлар, ахирәттә дә үзләрен газапка дучар итерләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: «Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатih وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз, шын тақвалык белән тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны, гыйбадәтегезне төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Имам Ахмад, Имам Тирмизи һәм башка хадисләр җыентыкларында да килә сөекле пәйгамбәребездән бер хадис. Ул хадисне безгә Хариса ибн Хариса Ал-Аш'ари радиллаһу анху сөйләгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһы Тәгалә Яхья ибн Закарияга 5 нәрсәне әмер итте дигән. Кем ул? Яхья ибн Закария. Аллаһы Тәгалә Гайса галейхиссалам янына, аңа ярдәмгә кешеләрне Бәну Исраил, сыны Израилевы дип әйтәбез, шушы халыкны иманга өндәү өчен аның янына Яхьяны бирде. Яхья пәйгамбәрне бирде. Яхья аның әтисе Закария пәйгамбәр. Закария Аллаһы Тәгаләгә гомер буена дуа кылып нәсел сорады, балалар сорады. Шулай итеп аның шәчләре, сакаллары агарды һәм аның хатыны балага узмас иде, бесплотный иде. Ләкин картайып бабай булгач, намаз, төнге намазын укып торганда күкләрдән фәрештәләр килә һәм инна нубашширука бигуламин исмуху Яхья дип әйтәләр. Без сиңа сөенеш белән килдек, с радостной вестью. Без сине сөендерәбез, синең улың булачак. Һәм аның исеме Яхья булачак ди. Закария бу хәбәргә ышана алмады. Беренчедән инде ул ничә дистә еллар сорап та баласы булмады. Икенчедән ул нәрсә диде? Каян килеп минем балам булсын инде? Шәшем, сакалым агарды, мин бабай диде. Ә хатыным минем авыру диде. Авыру, ягъни ширле диде. Балага узалмый диде. Шуннан соң фәрештәләр аңа: Раббың шулай әйтте ди. Бу Раббыңның сүзе ди. Һәм Аллаһ Тәгалә картаймыш көнендә Закариягә бер шатлык итеп изге бала бирә. Аның исеме Яхья була. Һәм Аллаһ Тәгалә Яхьяга да пәйгамбәрлек бирә. Шулай итеп бер заманда, бер җирдә яшәгән Гайса белән Яхья.
һәм пәйгамбәребезгә кадәр пәйгамбәрләр килгәннәр үз халыклары өчен һәм үз чырлары өчен. Мәсәлән, бу шәһәрдә үзенең пәйгамбәре булган. Бу шәһәргә бу пәйгамбәр кагылмаган, аның чөнки үз пәйгамбәре булган. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребезгә кадәр килгән пәйгамбәрләрнең тарихын укысак, без күрәбез, алар җавап биргәннәр үз авыллары, үз шәһәрләре, үз халыклары өчен. Мәсәлән, Юнус галейхиссалам ул килде Ниневия дигән шәһәргә. Һәм шушы шәһәрне дингә чакыру аның Аллаһыдан булган вазифасы иде. Шуңа күрә бер вакытта, кай вакыт дистәләрчә, йөзләрчә, хәтта меңәрләрчә пәйгамбәрләр дә яшәргә мөмкин. Хәтта алар бер-берсен белмәскә дә мөмкин. Давуд пәйгамбәр, аның улы Сөләйман пәйгамбәр. Ибраһим пәйгамбәр, аның улы Исхак, Исмагыйль пәйгамбәр. Оныклары Якуб, Якубның балалары Юсуф галейхиссалам, хәтта кайбер галимнәр әйтәләр, Якубның башка уллары да пәйгамбәр булды дип. Шулай итеп, бер заманда пәйгамбәрләр күп булды. Сөекле пәйгамбәребез килгәч, ул нишләде? Бүтән пәйгамбәрлекләрне гамәлдән чыгарды. Аннулировал. Всё, бетте. Аларның пәйгамбәрлеге бетте. Һәм ул бүтән шәһәрләргә, бүтән халыкларга, бүтән милләтләргә гомум пәйгамбәр булды. Аның аермасы шундадыр. Шулай итеп, бер заманда Гайса белән Яхья яшәделәр. Урыслар Гайса пәйгамбәрне Иисус дип әйтәләр, Яхьяны Иоанн дип әйтәләр. Иоанн креститель дип әйтүчеләр бар. Башы киселгәч, кемдер әләне хәзер Франциядә дип әйтә, ул инде риваятлар генә, аларда да ул шикләй бер. Шуңа күрә аның башын кисеп җиргә күмәләр. Яхья галейхиссаламга Аллаһы Тәгалә 5 әмер, 5 заповеди була. 5 әмер индерә. Һәм бу 5 әмерне син үтәргә тиеш дип әйтә, һәм Бәну Исраил халкына ирештерергә тиеш дип әйтә. Ниндидер сәбәп белән пәйгамбәребез әйтә, Яхья моны җиткермәде ди. Хамман халыкны җыймады ди. Бу хәбәрне аның белән бергә яшәгән Гайса да белә иде. Чөнки Гайса да пәйгамбәр, аңа да бу хәбәр килде. Һәм Аллаһ Тәгалә Гайсәгә вахи индерә, откровение. Нәрсә дип әйтә? Бар Яхьяга ди. Мин аңа әмер бирдем ди. 5 нәрсәне үтәргә һәм кешегә җиткергә. Ул һаман җиткермәде ди. Әгәр ул җиткермәсә, син җи халыкны җиткер ди. Шуннан соң Гайса сәмигъна ва тагъна, ишеттек һәм буйсындык, Аллаһның әмерен ишетеп китә Яхья янына. Һәм әйтә, Яхья ди, мин беләм ди, Аллаһ Тәгалә сиңа 5 нәрсәне әмер итте ди. Үзең үтәргә һәм Бәну Исраил халкына җиткергә. Әгәр син моны эшләмәсәң, моны мин эшлим ди. Шуннан соң Яхья куркып кала һәм әйтә, Гайса ди, син моны эшләмә ди. Әгәр дә миңа кушылган эшне син эшләсәң, яки мине җир йотачак ди, яки Аллаһның газабы минем өстемә төшәчәк ди. Һәм шундук нишли башлый? Халыкны җыя башлый. Иерусалимда, Бәйтул Мақдиста, ул вакытта Акса дигән исем булмый. Акса соңыннан керә, пәйгамбәребез вакытында Коръәндә килә. Шушы Кудс мәчетенә бүтән халыкны җыя башлыйлар. Җыялар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, заллар тулды ди. Шуннан соң кешеләр урын тапмагач, балконнарны тутыра башладылар ди. Ягъни күпме җыялсалар, шуның кадәр халыкны җыйдылар ди. Мәчет тулды ди, балконнар тулды ди. Шуннан соң Яхья минбәренә менеп үзенең хутбәсен башлый. Һәм әйтә, дөрестлектә Аллаһ миңа 5 нәрсәне әмер итте ди. Мин аны үтәргә тиеш үзем ди һәрберсен. Һәм сезгә үтәтергә тиеш ди. Сезне дә үтәтергә тиеш мин ди. Бу минем вазифам ди. Һәм шуннан соң Гайса Яхья галейхиссалам үзенең шушы өстендә булган бурычын җиткерә. Беренчесе ди. Беренче заповедь, беренче пәйгамбәребез әйтә, беренчесен сөйләде ди. Бер Аллаһыга гыйбадәт кылыгыз. Бер кашан, бер кемне, бер нәрсәне аңа тиңдәш кылмагыз ди. Поклоняйтесь только Аллаху и никогда никого ничего не предавайте ему сотоварищей. Нәрсә дигән сүзне әйтте? Ла илаха
Иллаллах деген сүзне әйтте Яхья, бүтін Бәну Исраил халқын, сынов Израилевыхны жиып, һәм шуннан соң мисал китерде. Аллаһы Тәгаләгә кемне дә булса ширик кылу, ягъни Аллаһ белән бер дәрәҗәгә кемнедер кую, кемгәдер табыну, моның мисалы ди, мисал китерде, пример. Менә хуҗа ди, сатып алды кылны ди. Алып кайтты кылны үзенең өенә ди. Һәм әйтте, менә синең бүлмәң, менә синең караватың, менә синең киемнәрең, менә сиңа ашарга, яшәргә бүтән әйберне бирдем. Син хәзер эшләргә тиеш. Тапкан акчаңны миңа алып кайтырга тиеш дип әйтте ди. Шуннан соң бу хуҗаның бүтән биргәнен алды ди. Ясына кірді ди, орынына киемен алды, ризыгын алды ди, эшкә чыгып китте ди. Ләкин эшләгән акчасын хуҗага алып кайтмый, икенче бер хуҗага илтә ди. Икенче бер хуҗага илтә ди. Бу дөресме ди? Сез шундый кылдан риза булыр идегезме ди? Сез аңа бүтән әйберне бирдегез, ул башкага ташый ди. Һәм Яхья Бәну Исраил халкына әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, сезне юктан бар кылды ди. Аллаһ сезгә ди, яшәү өчен бүтән әйберегезне бирде ди. Нәрсә кирәк? Ризык, су, кием, акча, мал, гаилә, хатын, балалар бүтәнесен бирде ди. Шуңа күрә аннан башка бер кемгә дә гыйбадәт кылмагыз ди. Аллаһка гына ул бирә икән, аннан аласыз икән, аңа гына гыйбадәт кылыгыз ди. Һәм шуннан да җәмәгать, менә бу беренче әмер, беренче заповедь. Бүтән пәйгамбәрләрнең дә беренче заповедьләре булды шушы. Бер Аллаһка гыйбадәт кыл. Бер Аллаһка гыйбадәт кыл. Һәрбер пәйгамбәр шуның белән килде. Һәм иң зур гаделсезлек, самая великая несправедливость — это когда рабы начинают искать себе другие божества. Аллаһ була торып, хак иләх була торып, алар шушы хак иләхтән бүтән әйберне алып, баралар кояшка табынырга, баралар айга табынырга, баралар агачка табынырга, баралар ниндидер кабергә табынырга, баралар ниндидер фәлән-фәләновичка табынырга. Аллаһ Тәгалә бар, алар шуңа баралар. Шуңа күрә Луқман Хаким улына насихат кылганда нәрсә диде? Ла тушрик билләһ. Аллаһка бер кемне дә тиңләмә ди. Инна ширка ла зулмун азим ди. Дөреслекдә ширк иң зур зулымлык ул. Это самая страшная несправедливость. Куллар хуҗаларына түгел, башка затларга табыналар. Шуңа күрә һәрбер пәйгамбәр үзенең вагазын шушыннан башлады. Һәм шуңа күрә бүген үзебезнең татар, үзләрен мөселман дип йөргән әтияниләр яңа елда балаларына хатлар яздыртсалар, Кыш бабайдан нәрсә сорарга дип, Аллаһыдан сорый сурында, менә бу да шушук зулымлык була җәмәгать. Кыш бабай бирми, Аллаһ бирә. Шуңа күрә балаларны өйрәтергә кирәк, Аллаһтан сора дип. Аллаһ бирсә, әтиеңә дә бирдертә. Аллаһ бирсә, әниеңә дә бирдертерә, ләкин Аллаһ бирмәсә, әтиең дә бирә алмый, әниең дә бирә алмый. Икенчесе диде, сезгә намаз торгызырга әмер итәм диде. Намаз. Җәмәгать, һәрбер пәйгамбәр минбәренә менгәч намаз турында сөйләде. Намаздан башка бер пәйгамбәр дә булмады. Бер пәйгамбәр дә килеп, әдәмнән башлап, сөйкле пәйгамбәребезгә кадәр бер пәйгамбәр дә килеп, җәмәгать, намаз укымасагыз да була. Сезгә барыбер иҗмах дип берсе дә әйтмәде. Һәрберсе нәрсә диде? Иман һәм намаз диде. Хәтта галимнәр әйтүчеләр бар, аларда да 5 намаз булды ди. Шуңа күрә Яхья минбәреннән, Исус, Гайса пәйгамбәр минбәреннән үз халкына намазларыгызны укыгыз, кыямнарыгызны торыгыз, рукух сәҗдәләрегезгә төшегез дип өйрәттеләр. Бер кашанда Аллаһның дине намазсыз булмады. Бер кашанда иманлы кешеләр намазсыз булмадылар. Шуңа күрә бу әманәтне әдәм тапшырды үз балаларына, пәйгамбәрләр тапшырдылар, пәйгамбәребезгә килеп җитте, пәйгамбәребез аны камилләштерде һәм үлгәндә дә намаз, намаз, намаз дип үлде. Шуңа күрә намазсыз дин булмады һәм булмаячак та. Өченчесе диде, сезгә ураза тотырга әмер итәм диде.
Ураза тотығыз дейді. Ураза тұтуның мисалы ды Яхия. Міне бір кіші ниндейдір түргек, қапшық кішкене генә тұтқанды. Аның ул түргегінде миск, мускус, хуш ислі дей, шундай миск дей. Һәм ул кешеләр арасына килеп кергәч, бүтін кеше аңа карайды. Каралы, нинди хуш иссең бу, нинди ис килә бу дип әйтәләр ди. Менә ураза тотучы ди, аның авызыннан килгән ис ди, авыз кипкән, чөнки ашамаган күптән. Аның менә бу авыз кипкәннән булган исе ди, Аллаһ каршында миск исеннән дә хәерлерәк ди. Моны пәйгамбәребез генә әйтмәде, моны Яхия ничә 2000 ел элек минбәреннән торып әйтте. Шуңа күрә җәмәгать ураза тоту һәр вакыт булган. Әйе, аның кайбер аермалары булган, ләкин һәр милләт, һәр халык, һәр пәйгамбәр ураза тотканнар. Һәм уразаны менә безнең Рәҗәпнең бүген беренче җомгасы, димәк, Рәҗәп аеннан соң Шәгъбан, аннары соң изге Рамазан. 2 айдан әз вакыт калып килә. 2 айдан соң Аллаһы Тәгалә безнең кулыбызга да тоттырачак теге төргәкне миск белән. Һәм без дә кем заводка, кем базарга, кем офиска, кем кибеткә кирип китәчәк менә шушы төргәк белән. Бу ураза тотмый, монсы тотмый, ә син уразада. Яхья тоткан уразада, Гайса, Нух тоткан уразада, Адәм тоткан уразада син. Без бүйек әманәтне кыямәт көненә кадәр дәвам итәргә тиешбез. Шуңа күрә 3нчесе ураза булды ди. 4нчесе шулай ук Яхья әйтә: Мин сезгә әмер итәм, садака бирегез ди. Садака 2 төрле була, фикъта беләбез. Бар садака, нәфил садакасы. Син кайчан телисең, кемгә телисең, күпме телисең, садака бирә аласың. Бүләк, күчтәнәш, елмая аласың, аның төрләре финансовый гына түгел. Ләкин бар фарыз садакасы, монсы зәкят. Монсы ул шул ук садака, ләкин ул зәкят. Зәкат бирү һәр вакыт булган. Һәм сөйкле пәйгамбәребез дә зәкатны торгызган, чөнки зәкат бетсә, җәмгыятьтә түзеклек бетәчәк. Җәмгыятьтә дөрестлек бетәчәк, бәрәкәт бетәчәк. Байларның маллары пычраначак, бәрәкәте китәчәк. Шуңа күрә Яхья, мин сезгә әмер итәм зәкат бирергә диде. Һәм моның мисалы ди. Менә бер кеше дошманнар кулына төште, әсирлеккә ди, пленга попал ди. Бу дошманнар ди качмасын өчен аны ди кулларын муенына бәйләп куйдылар ди. Китмәсен өчен, качмасын өчен бәйләп куйдылар ди. Шуннан соң моңа әмер чыгардылар, приговор, казнить дип әйттеләр ди. Бу дошман, без моны хәзер үтерәбез дип әйттеләр. Һәм кулларыннан бәйләп аны казинга алып киттеләр ди. Менә бетте, моның бетте. Ләкин бу кешенең акчасы бар ди. Бу кешенең акчасы, байлыгы бар. Һәм ул тегеләр белән переговор башлады ди. Яхья әйтә. Ул әйтте ди, сез беләсезме, минем алтыннарым бар, минем көмешләрем бар ди. Күпме кирәк сезгә? Әйдәгез, мин үземне үзем сатып алам дип әйтте ди. Шуннан соң сөйләшә торгач, ул шул кадәр бирде ди, монда бирде. Ул үзен үзе сатып алды ди. Ягъни үзен үзе нәрсәдән? Халакаттан азат итте ди. Газаптан азат итте ди. Менә бу нинди мисал җәмәгать? Без бөтенебездә все мы пленники в руках наших грехов. Һәр беребезнең хаталары бар. Һәр беребезнең гынахларыбыз бар. Шушы гынахлар алар безнең аягыбызны, кулыбызны бәйли. Алар безнең тормышыбызның бәрәкәтен бетерә. Безне төрле газапларга, бәла казаларга китерә. Шушы безнең гынахларыбыз кыямәттә җәһәннәмне итә. Ләкин Аллаһы Тәгалә арабыздан кемгәдер мал биргән икән, мөмкинлек биргән икән акча эшләргә. Аллаһ нәрсә ди безгә? Сатып алды Аллаһның рәхмәтен ди. Бир зәкатыңны ди. Ярдәм ит теге мохтаҗга ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Хурайра белән бергә Мәдинә буйлап бара. Бу инде кайттык Яхьядан 7нче гасырга. Шуннан соң Абу Хурайра әйтә, Пәйгамбәребез күрде ди Мәдинәдә шундый зур хөрмә бакчасын ди. Финиковый сад ди күрде ди. Анда ул бакчаның хуҗасы нишле иде? Хөрмә үстереп шуны сата иде. Шуның белән байыган иде. Шуннан соң карап торды да, миңа әйтте ди, Абу Хурайра ди,
Хәләкәл мукфирун дип әйтте. Моның мәгънәсе нәрсә? Арттыру, күбәйтү дип яшаучылар хәлак булдылар ди. Хәлак булдылар ди. Все, они погибли ди. Чөнки аларның уйларында нәрсә? Хаман күбәйтергә, арттырырга, бизнес зурайсын, башкасы. Әлбәттә, җәмәгать бизнесны үстерү проблема түгел. Шуңа күрә пәйгамбәребез дәвамында нәрсә диде? Хәлак булды, арттырам дип йөрүчеләр иллә мәгәр, кроме тех ди. Шуннан соң Абу Хурайра әйтә, мин күрдем пәйгамбәребез ике кулын шулай учын җыйды ди. Ләкин кемнәр хәлак булмас ди, арттыручылар арасыннан. Кемнәр ди? Менә булай дип, башта уңга бирде кулын, башта сулга бирде, алга бирде, артка бирде. Ягъни Аллаһ юлында садака таратучылар хәлак булмаслар дип әйтте ди. Шуңа күрә җәмәгать бүген дөньябызның асты өскә килде. Бүген байлар, сәүдәгәрләр, аларның башларында күп вакытта нинди ой? Бүтән вакытта демим, бүтәнесендә демим, күп вакытта ничек күбрәк эшләргә, как можно больше заработать, больше забрать, больше урвать. Золымлыкка да керә, халыкны да талый, алдый да, җайлый да. Налог та түлисе килми, тизрәк күбрәк җыярга. Һәм бүген бизнес тренерлар, коучлар, яшь сәүдәгәрләрне нәрсәгә өйрәтәләр? Как можно больше заработать? X3, X5 в год. Давайте сделаем X10 в год. Следующий год. А нигә бүген бизнес тренерлар юк? Нигә бүген коуч, шейхлар юк? Әйдәгез, киләсе елга закатыгызны X3 ясыйбыз дип. Безнең белән нигә шулай эшләмиләр бүген? Мин үзебезне сүгәм. Нигә бүген сәүдәгәр ничек күбрәк алырга дигән максат куя? Киләсе елга. Нигә ул быел мин шуның кадәр әлхәмдүлилләh бирдем, ә менә киләсе елга шуның кадәр бирәчәкмен дигән максат куймый. Узган елны 1 миллион эшләдем түгел. Закат бирдем. Әйдә быел X5 ясыйбыз. Коллективны җыя дагын. Җәмәгать, бергә тырыштык. Сез барыгыз да яхшылар, молодецлар, афариннар. Менә без 1 миллион закат бирдек. Әйдәгез киләсе елга X5 ясыйбыз. 5 миллион бирәбез. Әйдәгез 10 миллион бир. Нигә без алганны саныйбыз? Әйдәгез бирик без. Максат итеп куйык бирергә. Аның бит закаты 5 мәртәбә арткач 40тан 1 өлеш кенә бит ул закат. Аның бит калганы да арта дигән сүз. Шуңа күрә дуга кылганда да Раббым шуның кадәр бир дип түгел, бәлки шуның кадәр закат бирергә насыйп ит дип сораргадыр. Шуңа күрә Яхья галейһиссалам 4-нчесе закатларыгызны бирегез диде. 5-нчесе соңгысы Яхья Бәну Исраил халкына әйтте: "Мин сезгә әмер итәм. Аллаһны бик күп зикр итегез" диде. Чаще, больше поминайте Всевышнего Аллаха. Һәм моның мисалы ди, зикр кылучы ди, Аллаһны зикр итеп яшәүче ди, ул юлга чыккан бер кеше кебек ди. Менә шул пустыня буйлап бер кеше бара ди. Аның артыннан ди душман чыккан ди, коралланган, көчле. Менә бу юлчыны куып җитә дә хәлак итә ди. Ләкин юлчының ди бер кутылу юлы бар. Только один есть выход. Нәрсә? Спасение. Аның каршында крепость тора ди. Хиснул хасин ди, пәйгамбәребез әйтә. Зур крепость тора ди. Ул шушында кирип качса ди, душман аңа тия алмый ди. Башка вариант юк. Менә бу юлчы Аллаһны зикр итүче мөселманнар. Шул ул безнең дорога жизни. Арттан куып баручы шайтан, иблис. Один на один чыга алмыйсыз. Мастер спорта по борьбе булсагыз да, юк чыга алмыйсыз. Ул слишком көчле. Ләкин Аллаһ нәрсә ди? Менә крепость ди, кирип кач шунда ди. Минем көчем астына кирди. Аллаһны зикр итү. Ни өчен пәйгамбәребезнең сөннәте безне өйрәтә? Иртә белән күзне ачкач, иң беренче нәрсә эшлисең? Алхамдулиллаһи ахьяни бәъдә ма аматани. Хәмид булсын, мактау булсын кемгә? Мине үтергәннән соң яңадан тирилтте, миңа уянырга насип иткән Аллаһка. Шуңа күрә күзне ачкач та хатын тыршай куйдыңмы дип кычкырга кирәкми. Алхамдулиллаһны әйтергә кирәк. Карагыз, сөннәт буенча тордың. Йомышың төштеме, бәдрәфкә керәсең, үзенең дугасы бар. Чыгасың, үзенең дугасы бар. Ашарга утырдыңмы, зикр, бисмилла әйтәсең.
Ашап хушланып тордыңмы? Әлхамдулиллахны әйтәсең. Өйдән чыгасың, зикр. Машинага утырасың, пәйгамбәрбез нәрсә диде? Һәр атта шайтан утыра. Аллаһның исемен әйтсәгез ул кача ди. Машинаңа утырдың, бисмиллаһны әйтеп. Тау менәсең, Аллаһу акбар. Төшәсең, субханалла дип әйтәсең. Bir мөселманны күрдең, зикр, әссәламу алейк, Аллаһның исемен зикр итә. Ва алейкумуссалам ва рахматуллах, зикр. Ничек хәлләр барат? Әлхамдулиллах, зикр. Төшкерде, әлхамдулиллах. Берәү ишетте, ярхамукалла, китте, зикр, зикр, зикр. Безнең бөтен тормыш зикр. Бөтен тормыш зикр безнең буларга тиеш. Менә шул вакытта шайтан безгә тия алмаячак. Ул безне хәлак итә алмаячак, чөнки без крепостьтә утырачакбыз. Менә шуңа күрә соңгы насихаты булды Яхьяның. Аллаһны һәр вакыт зикр итегез диде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Аллаһны зикр итеп яшәүче белән, искә алып яшәүче белән, Аллаһны оныткан кеше ди, исән кеше белән мәйет кебек булыр ди. Кайсы йөрәк исән? Аллаһны искә алган йөрәк исән. Кайсы йөрәк тыныч? Аллаһны зикр иткән йөрәк тыныч. Ә кайсы йөрәк гел борчуда, гел мәшәкатьтә, кайсы йөрәк тәне, гәүдәсе исән кебек тыелса да, биттаның җаны үлгән, сизми, шатлана белми, куана белми, хатыны, баласы да сөендерми аны, акчасы да сөендерми, чөнки аның йөрәге үлгән, ул Аллаһны зикр итмәгән. Шуңа күрә галимнәребез әйтте, зикр диде, ул балыкка су кебек кирәк диде. Балыкны судан чыгарсаң, нәрсә эшли? Ул үлә. Йөрәгеңнән зикрне алсаң, йөрәгең үлә. Шуңа күрә Аллаһны зикр итеп яшәргә Раббым насип итсен. Һәм менә шушы Яхьяның хутбәсе булды бу. Менә шушы Яхьяның хутбәсендә дә без күрәбез. Карагыз. Булар бишесе дә бүген безнең өчендәге хутбә булып тора. Һәм булар үзгәрмәде. Исламның нигезләре һәр вакыт дәвам итеп килә. Шуңа күрә Раббым безгә Аллаһның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып, намазларыбызны саклап яшәргә насип итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.